Бүгін біздің үшін зур байрам. Біздің ең яратқан, ең қадірлі кішібіз әсейбізге 9 март күнді 65 еш тұлды. Біздің әсейбіз Ғалия Меңнуллағызы Харисова 1952 елдің 9 мартында ұшы матур дүнияға 5-ші бала болып туа. 1978 елда әсейбіз Бишбүлек райыны Қыңғыр Мәнәуіз ауылына келен болып түші. Атайыбыз Рәмил Нафиқ улы менән тормыш көтә башлайдар. 2 матур ул менән кыз үстерәләр. Кызганычка күрә атайыбыз был яқты дөньяларды иртә ташлап китте. Шуга карамастан әсәйбез бирешмәне. Без дип яшәвен дәвам итте. Безне укытты, аякка бастырды, кеше итте. Көсле рухлы, юмарт һәм ярдәмсыл булып калды. Әлеге көндә кадерле без өләсәй булу бәхетен кисерә. 6 ян-янсәре бар. Һөйүкле әсәйбез, біз һине туган көнең менән ихлас күңелдән котлайбыз. Иң изге, яқты, матур теләкләребезне юллайбыз. Уй теләкләрең тиң, тыуыр таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Тормышыбызга ямәттәп, авырымай, кайгы хәсрәт күрмәй, озын гомер итүеңне теләйбез. Гаилә шатлыгы, балаларыңдың, ян-янсәрдәреңдең, якындарыңдың изгелеген күреп яшәргә насыйп итһен Ходай. Көндәрең шатлык менән үтһен, гомер юлдарың озын булһын. Кайгы хәсрәт күрмәй, һәман шулай безгә терәк булып кал. Төпле кәңәшең, йылы һүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт әсәй. Алдагы гомер юлдарыңды ла шулай һау сәламәт, күтәренке кәйеф һәм туган тумасаларың, якындарың менән бәхетле көндәрдә үткәргә язсын һиңә. Әсәй тиеп әйтер кешең булу, ниндәй бәхет бит ул дөньяла. Шатлыктарың булһа уртак була, кайгыларың булһа югала. Уйламасы картаямын тиеп, шат көләс бул, һүнмә, һүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтһен гомрең, урындарың булһын гел түрдә. Котлы булһын әсәй туган көнең, узак яшә, бул һин бәхетле. Яныбызда һин булганда гына табып була олы бәхетте дип изге теләктәрен шигырь аша еткерүче кызыгыз Лилия, кияүгез Александр, улыгыз Ринат, киленегез Лилия, ян-янсәрдәрегез Радмир, Азалия, Азамат, Вадим, Андрей, Марат. Хөрмәтле Ғалия Меңнуллағызы, балаларыгыз һеҙҙең өсөн йырҙа һайлаган.
дип сузам, матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, хаклы булса